Театр әһелләре бүген күренекле драматург Кәрим Тинчуринның туган көнен билгеләп үтә. Архангель зиратында репрессия корбаннарына багышланган мемориалга чәчәкләр салдылар. Бөек шәхестең истәлеген мәңгеләштерү максатыннан тагын нинди эшләр башкарылачак? Теманы хәбәрчебез Ләйсән Вафина дәвам итә. Кәрим Тинчурин драматург, актер, режиссер да. Тынлыклы сәйяр труппасын җитәкләгән. Үзе язган Зәңгәр шәлдә Булат ролен уйный. Матур җырлый, фотога төшерү белән дә мавыккан. Кәрим ага ул җитди дә була белгән, ул шаян да була белгән дип мен аны менә үземнең күңелемә салам. Ул аралашы өчен бик рәхәт кеше булгандыр дип уйлыйм мин аны. Акыллы да ул юморга да бик сан, әсәрләрендә бит юмор үзегез күреп торасыз, ташып чыккан. Зәңгәр шәлегенә дә сәхнәдә 3000 тапкырдан артык уйналган, Гиннес рекордлары китабына кертерлек. Әгәр дә чынлап та бөек драматургыбыз репрессия корбаны булмаса, 20-нче гасырның иң бөек режиссеры Марсель Хәким улы Сәлимҗанов Камал театры исеме алынганчы Татар драма театры Тинчурин исеме белән йөртелергә тиеш дип әйткән иде. Чөнки ул көннәрдә, ул вакытларда гына түгел, хәзер дә әлеге драматургка тиң язучылар бик сирәк һәм юк дәрәҗәсендә. Ана кереп китәсең дә, ул шул кадәр җиңел уйнарга, шул кадәр уна очасың син аның спектакльдә. Ул шундый рәхәтләнеп уйный торган, аның язуы шундый. Аның теле шул кадәр үткер инде, аны һич аңлатып бетерә торган түгел. Тинчуринның истәлеген мәңгеләштерү максатыннан хәзер зур эшләр башкарыла. Аның исемен йөртүче фестиваль бар. Драматургның шәхси әйберләрен туплау дәвам итә. Шулай ук тиздән театр фойесында һәм Тинчурин бакчасында аның һәйкәлләре урнаштырылачак. Театр Кәрим Тинчурин горур йөртә һәм лаеклы итеп йөртә. Шуңа күрә Кәрим Тинчурин тыныч ятала. Бөек драматург Кәрим Тинчуринның тууына 128 ел тулды. Ул сәяси репрессия корбаны 1938 елда атып үтерелгән. Моңарчы аңа дигән чәчәкләрне хатыны Заһидә Тинчуринның каберенә салалар иде. Ә менә Кәрим Тинчуринның нәкъ менә шушы Архангель зиратында күмелүе факт буларак узган елда гына расланды. Һәм менә инде икенче рәттән сәнгать әһелләре аның туган көнендә шушында җыела. Кәрим Тинчуринның рухына дуга кылдылар. Ләйсән Вафина, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы.